Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышты. Рамазан берләштерә. Опас якташлык җәмгыяте Туган авылым комплексында ифтар ашы оештырды. Туганнарның сагынган чагы. Башкортстан Республикасы Милли симфоник оркестрының Казандагы гастрольләре тәмамланды. Тузмас бүлек. Башкалабыз Казанда халыкка дин гыйлеме таратучы Сәйдә Аппакованың шундый исемдәге китабы тәкъдим ителде. Казанда паркларны һәм бакчаларны талпаннардан эшкәртү башланды. Быел талпаннар сезоны инде 7 апрельдә башланып китте. Кискен җылы һава торышы урнашу сәбәпле бөҗәкләр алданрак уянган һәм хәзер алар актив урши. Талпаннар куркыныч авырулар, энцефалит һәм берлиоз таратучылар. Алар баш мие һәм арка миен зарарлыйлар. Шуңа күрә ел сайын үләннәрне һәм куакларны химикатлар белән эшкәртү уздырыла. Беренчеләрдән булып Вахитов исемендәге паркны, шулай Кабан күленең түбән, урта һәм югары күленең ял итү зоналарын эшкәрттеләр. Эшкәртүдән соң бу паркларда 2 сәгать йөрергә ярамый. Белгечләр казанлыларга урманда йөргәндә паркларда тәнне тулысынча каплап торучы кием киергә, иң яхшысы прививка ясатырга киңәш ителәр. Бүген 13 апрельдә Татарстанда күчемсез миллек объектларын кадастр исәбенә кую мәсьәләләре буенча Бөтен Россия кайнар линиясе эшләячәк. Республика халкына Роскадастр филиалы һәм Росреестр идарәсе белгечләре консультация бирәчәк. Шулай ук җир кишәрлекләрен ничек бүлү яки берләштерү һәм бердәм дәүләт күчемсез миллек реестрында техник хаталарны ничек төзәтү турында да сөйләячәкләр. Түләүсез консультациялар бүген көндезге сәгать 2-дән кичке 5-кә кадәр 255 25 71 телефоны буенча биреләчәк. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре алар җитештергән продукция, гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Сүзне Динә Нижметдинова бирәм. Хәерле иртә, эфирда авыл сулышы сәхифәсе, сезнең белән мин Динә Нижметдинова. Рөстәм Миңнеханов хөкүмәт йортында үткәргән киңәшмәдә язгы кыр эшләре турында сүз алып барды. Бүген республика районнары бер-бер артлы чәчү эшенә кереште. Арпа чәчүгә республиканың көньяк, көнчыгыш һәм үзәк зонасы районнары чыкты. Министрлар кабинетында узган брифингта вице-премьер, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы башлыгы Марат Чабаров чәчү кампаниясын кыска вакыт эчендә уздыру зарурлыгын ассызыклап үтте. Көн сайын эш бара, бүген туфрак та әзер, комбайн да эшләве эш бара. Бой теге варнс ягыннан да начар дип әйтәсе килми. Быел республикада язгы кыр эшләре 2 атнага алданрак башланды. Айрым хуҗалыкларда уҗымнарны тукландыруга март башында ук чыктылар. Язгы чәчүнең башлануы быел 5 апрель дип санала. Быел чәчүдә 13 000 трактор, 5 000 чәчкеч, тагын дистәләгән заманча комплекслар һәм башка агрегатлар катнаша. Нурлат районында кыр эшләренә керешкәннәр. Бу эшләрне инде 90% башкардык. Bir rəttən indi 4 agregat белән arpa çəçirgə tındıq. Bütün условиялар бар. Кыска срокта çəçirgərimiz дип ышандырып каласы килә. Көненә 900 гектар җирдә чәчү эшләре башкарыла. Эш атна эчендә механизаторлар эшне тәмамларга тиеш. Осенной это тенденция, җирләр илгәреп бара, Аллага шөкер. Һава позволяет пока чәчиргә погодалар нормально. Алла теләсә чәчеп бетерәбез инде бер ай эчендә. Республиканың көньяк районнары гадәттәгечә язгы чәчүне беренчеләрдән булып башлап җибәрә. Шундыйлар рәтендә Ширмешән районында бар. Алар кыр эшләренә әзер. Апрель аенда тулысынча техниканы төзекләндереп, ырлыкларны әзерләп куйганнар. Биогра җәмгыяте удобрение буенча безнең лидерлардан сала районда аларның бүген 92 ДВ алар бүгенгә уже әзерләделәр. Һәм семинарлар буенча да аларның оригинальный һәм элитный семинарлар белән чәчәләр. Һәр тракторда GPS навигациясы урнаштырылган. Чәчү техникасы тукталып калган җирдән үзе белеп шул ук урыннан башлап эшне дәвам итә. Майский теплица комбинаты өчен агымдагы ел уңышлы булып чыкты. Бүген предприятие тышкы факторларга бәйле түгел диярлек. Предприятиенең җитәкчесе Илшат Ганиев 90-нчы елларда тулысынча Россия җитештергән минераль ашламаларга күчү вакытын искә төшерде. Бүгенге көндә барлык кирәк-ярак үзебездә җитештерелә ди. 1000 тоннага якын яшелчә җыеп алдык 22 елны. Экологик чиста
продукцияны үстердек. Ну, продукцияны үзебезнең транспорт белән 1000 километр, 1500 километрга кадәр ташыйбыз. Ут кулланып яшелчә үстерүче комбинат үзен тулысынча энергия чыганагы белән тәэмин итә. Узган елда 40 гектар җирдән 43 мең тонна помидор, салат, кыяр, борыч җыеп алганнар. Мондый уңышны җыеп алыр өчен әлеге комбинатта шактый күп кеше эшли. Шундыйларның берсе Наталья Сагырова да эшен бик яратып башкара. Кыярны көн саен, помидорларны исә атнага 2 тапкыр җыябыз ди. Биредә шулай ук махсуслаштырылган ут астында җиләк-җимеш тә җитештерелә. Бер куак астыннан якынча 5-6 килограмм кура җиләге җыеп алып була диләр биредә эшләүчеләр. Моннан 5 ел элек беренче тапкыр нибары 300 килограмм күк җиләк җыеп алган булсалар, быел аның уңышы 3 тоннага якын булыр дип көтелә. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нечметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Дөньяви тормыш белән динне бергә алып бару сирәк кешеләргә бирелә. Башкалабыз Казанда халыкка дин гыйлеме таратучы Сәйдә Аппакованың «Тузмас бүләк» дип исемләнгән китабы тәкъдим ителде. Тулырак Ләлә Зайнуллина репортажында. Сорауларга җаваплар монда. Шул хәтле китап. Гомеренең 9-нчы дистәсен ваклаучы Сәйдә абыстайның еллары дисбидәй тизелгән. Ул Казан мәктәпләрендә диннәр тарихын, гарәп телен укытуны башлап җибәргән мөгаллимә. Дин сабаклары бирүнең уку-укыту программасын, методикасын булдыручы танылган вәгазьче. Пәйгамбәрбез әйтә, әгәр белгәнеңне кешегә өйрәтмичә үлеп китсәң, кабер газабының иң авыры булыр ди. Вәгазьне үземдә булганнарны тамамлап кешеләргә алысына, кешесенә җиткерәсем килә. Дингә кагылганчы, дин алып өйрәткәнче адәм баласына өйрәтергә кирәк. Нәрсә ул әдәп, нәрсә ул әхлак, нәрсә ул хөрмәт. Яңа китабында күңел хатирәләрен яңартып, укучысына җиткерергә теләгән тормыш дәресе. Әти-әнисе үзенә тапшырган тузмас бүләкне тормышта ничек файдалануы турында бәян итә. Бүгенге көндә бигрәк тә яшьләргә мөрәҗәгать итеп, ничек яшәргә, дөньяда үз урынын ничек табарга, әхлакның нигезләре һәм башка бик күп затлы мәүзуфларга сөйләшүләр алып бара. Менә ул сөйләшүләрне, аның ул чыгышларын халкыбыз шул кадәр тыңларга күнекте. Әлеге китапка авторның Тәртип радиосында чыккан «Тузмый торган бүләк» тапшыруында сөйләгән язмалары да урын алган. Соңгы елларда эфирга чыккан тапшыруларны үзгәртмичә шушы китапка керттек. Исемен «Тузмас бүләк» дип куйдык. Чөнки ул бераз әдәбиләштереп «Тузмый торган бүләк» дип үзгәртелгән булган калган китапларда. Әнисенең әйткән сүзе «Кызым, мин сиңа тузмас бүләк бирәм» дигән булган. Әлеге китапның редакторы Фирая апа Мурат, безнең эш буенча инде күршебез, бик күп дини китапларны редактировать иткән кеше, шулай ук үзенең гәҗитен дә чыгаручы, ул безгә аны редакцияләп бирде. Аннан соң инде менә мөфтиебез Камил хәзрәт белән киңәшләшеп, алар безгә шушы китапны чыгаруда ярдәм итәргә ниятләделәр һәм Хозур нәшриятында Аллага шөкер менә бик матур китап дөнья күрде. Әлеге басмадан һәркем үзе өчен кирәкле, файдалы мәгълүмат тапмый калмас. Моңа кадәр авторның «Тузмый торган бүләк» китаплары дөнья күргән иде инде. Ләлә Зайнуллина, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары. Мин дөньяга хисләрем һәм мәхәббәт аша карыйм. Романтик шагыйрь, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Габдулла Тукай бүләге лауреаты Рәдиф Гаташка багышланган фәнни-гамәли конференция нәкъ шулай дип атала. Иҗади чара Дәрвишләр бистәсенең балалар иҗат үзәге, Казан Федераль университеты остазлары һәм Татарстан язучылар берлеге ярдәме белән үткәрелде. Иҗатташлары, чырдашлары, конференциядә катнашучылар чыгышлары белән үрелеп барган чарада һәркем шагыйрьнең үзенчәлекле якларын сөйләде. Әлеге фәнни чара яшь иҗатчыларны барлауда, аларны әдәбият белән кызыксындыруда иң үтемле алымнарның берсе. Димәк, монда конференциялар булганда халыкларны җыя, берләштерә, уйландыра һәм әлбәттә әле шигърият та дәвам итәр, әдәбият та, халык яшәр дигән ышаныч туа. Алга таба безнең телебезне үстерүгә, яшьләрнең белемен арттыруда, иҗатка тартуга бик яхшы үрнәк булып тора инде мондый конференциялар.
Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Башкортстан Республикасы Милли симфоник оркестрының Казандагы гастрольләре тәмамланды. Татарстан тамашачысы югары сәнгать үрнәкләре Антон Брукнер, Сергей Рахманинов, Татарстан һәм Башкортстан композиторлары әсәрләреннән торган концерт программасын карады. Чараның матур мизгелләре алдагы язмада. Башкортстан Республикасы Милли симфоник оркестры гастрольләре ике республиканың академик югары сәнгать ягыннан бердәмлеген, композиторлар берлекләренең хезмәттәшлеген күрсәтте. Оркестрның баш дирижеры Башкортстанның атказанган артисты Салават Юлаев исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Дмитрий Крюков. За 3 года это 8-й приезд оркестра в Татарстан. То есть мы можем сказать, что это не просто традиционные встречи с казанским и татарским зрителем по городам Татарстана, это просто встречи уже как с родственниками. Без премьералар алып килдек. Мәсәлән, Казан тамашачылары Рәшит Кәлимуллинның 8-нче симфониясын ишеталды. Үзара дуслыкны үлчәп кенә булмый. Без бирегә туганнарга килгән кебек киләбез. Премьерлар дигәннән улар чыннан да күп иде. Илһам Байтирәковның Гөлчәчәк симфоник әкиятеннән сюита, Ильяс Камалның Илһам Шакировка багышланган Карурман аша симфоник поэмасы, Рафаил Касымовның 7-нче симфониясы, Лидия Ризванова, Хусейн Ахбатовның симфоник әсәрләре яңгырады. Их приезд в Казань – это всегда большой праздник для нас. Ут күршеләребезнең Казанга килүе ул һәр вакыт бәйрәм. Шунысы сөендерә, милләт ара дуслык кына түгел, ике республика арасында музыка дуслыгы да бар. Ойзилә Батырханова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Татарстанда якташлык җәмгыятьләре эшчәнлеге елдан-ел активлаша бара. Бер-берсенә үрнәк булып, туган төбәкләренә ярдәм итеп яшиләр. 30 еллык тарихы булган Апас якташлык җәмгыяте эшчәнлеге дә сокланырлык. Рамазан аенда юбилейны ифтар мәҗлесе итеп оештырганнар. Тулырак Мөршидә Җихан репортажында. Бәлкем бүген кадер кичәсе булу ихтимал бар, шуңа күрә Ире хәзрәт Җиһаншин Апас якташлык җәмгыяте оештырган ифтарның бер юлы эш сәбәбе булуын хәерле гамәл дип билгеләп үтте. Чыннан да соңгы елларда гомер бәйрәмен Коръән мәҗлесе үткәреп уздыру гадәткә кереп бара. Ә бу юлы Апас якташлык җәмгыяте оешуга 30 еллык вакыйга ифтар белән дә әлеге җәмәгать оешмасының тере көмеше булган Наил Галиуллинның туган көне белән дә туры килгән. Кичә барышында күбрәк якташлык җәмгыятенең тарихы, аның үзәгендә кайнаган шәхесләре турында сөйләделәр. Республикабызда эшләп килүче якташларның иң өлкәннәреннән берсе. Менә 21 елда, 22 елда без республикада якташлыклар арасында 2нче һәм 3нче урынны алдык. Быел инде менә быелгы елны без үзебезнең хезмәттәшлегебезне бик тырышып башкарабыз инде. Быел безнең ничек тә булса 1нче урынны алырга. Максатны куя белергә дә кирәк, җиңсезганып эшләргә этәргеч ул. Казандагы Апас якташлык җәмгыяте 1993 елда оеша. Аның беренче президенты булып тумышы белән Кыштавылыннан Шәүкәт Кәлимуллин сайлана. 1995 елда әлеге вазифа Мансур Мифтаховка йөкләнә. Аннан Хәлим Гайнуллин җитәкчелек итә. 2011-2022 елларда якташлык җәмгыятенең президенты Азат Хәнифатуллин сайлана. Ул бер кайчан да булмый дип әйтмәде. Бер кайчан да юк дип әйтмәде. Әнә шул гомер буе эш, ярдәм дигәндә юк дип әйтә белмәве сәбәпле Наил Галиуллин Апас якташлык җәмгыятенең бүгенге җитәкчесе Марат Нуриев белән дә уртак тел табып эшли. 5 ел элек Нуриев Марат Абдулхаевич үзенең авылы турында, Шәмәк турында китап язган иде. Бүгенге көндә безнең уже 14 районыбыз буенча 14 авылның китабы бар. Аларны тоже безнең якташлык җәмгыятендә кешеләр шулай бер-берсенә карап күреп, шуларны эшләр, шуларны авылларыбызга булышабыз, күп кенә хәлдән килгәнчә һәрбер эшләргә катнашабыз. Катнашып кына калмый Наил Галиуллин, якташларга ярдәм чараларын башлап йөри. Бу аның кичкенәдән әти-әнисеннән сеңгән тәрбия. Бергә уйнап үстек. Кичкенә чактан ул безгә үрнәк иде. Наил Гарифуллович ул авылның иң уңган, иң булган, иң тәртипле, акыллы, тыйнак, сабыр җегетләренең берсе. Зал тутырып чыгыш ясаучылар арасында Апас ягыннан чыккан артистлар да, әдәбият, сәнгать әһелләре дә бар. Якташлыкны мин күптәннән беләм инде. 30 ел булмаса да, шактый беләм. Алар хәтта минем юбилеемда да миңа Апас җәмгыяте бик булышты. Аллаһ рәхмәт яусын аларга.
Яхшылык эшләдә суга сал, халык белмәсә, балык белер дибез. Якташларын бер туктаусыз кайгыртып яшәүче әлеге оешманы, бигрәк тә Наил Галиуллинны барысы да ярдәмчел дип сыйфатлый. Үзенең эшләгән эше бер кайчанда зурайтмый, аны селкеми, аны күрсен нәрсен эшләми, аның җан таләбе шундый, ул кешеләргә игелек кылуны үзенең бурычы дип, аның яшәү рәвеше дип уйлый, һәм ул шулай яши. Яшәү рәвеше булганга шушы ифтар оештырылган да инде. Гаиләсе, оныклары да дини тәрбияне күреп үсә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ку Аллаху ахаде, Аллаху самеде, лем делиде, лем люляде, лем лекуля акфанахеде. Амин. Ифтарда катнашкан Татарстанның халык артисты Илсур Сафин да якташларына бик рәхмәтле. Менә шушындый матур туган авылым комплексында безнең инде Апас якташлык оешмасының урынбасары Галиуллин, Наил, Гарифулла улы җиде. Аллага шөкер, менә хәзер монда нинди генә кунакларыбыз, туганнары килде Апастан да, Казаныбыздан. Аллага шөкер. Нәкъ менә Наил Галиуллин кебек үз туган ягын яратып, кайгыртып яшәгән кешеләрне берләштерә ул якташлык җәмгыятьләре. Башкаларга яхшылык кылган кешенең күңеле игелекле була. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Бүген 13 апрель Россиядә хәйриячеләр көне буларак билгеләп үтелә. Шул уңайдан бүген Казанда өр-яңа оешма хәйриячеләр клубы барлыкка киләчәк. Әлеге клубны оештыручылар эшмәкәрләр Ильяс Гыймадов һәм Рәнис Сафин бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсендә кунакта. Әңгәмәне журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Ильяс, хәерле көн, Рәнис әфәнде. Эш барышында вакыт табып студиягә килү өчен бик зур рәхмәт. Әлбәттә, ике уңышлы гына эшләп килүче татар эшмәкәрләр клубын оештырырга алынуы беренче карашка аңлашыла шикелле. Ләкин аңлашылып та бетми. Без шундый заманда яшибез, кызганычка каршы. Кешедә акча, мал күбрәк булган саен, аның тагы да күбрәк табасы килә, күбрәк үзенең китәсе килә. Менә сез клуб оештырырга булгансыз. Моның фикере төп нигезе нәрсәдә нигезләнгән? Нәрсәдән килеп чыкты бу фикер сезнең? Хәерле көн, тамашачылар. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Чакырсагыз киләбез, сөйлибез. Бу клуб безнең эшмәкәрләр клубы. Инде аны дөресен әйткәндә, безнең приют человека дигән шундый проект бар инде. Ул Татарстан. Күп кешегә име Казанда яшәүчеләргә. Без Татарстан буенча бүгенге көндә 1800 порция кайнар ризык ашатабыз көн саен мохтаҗларга. Шулай Рамазан вакытында гына. Юк, бу ел дәвамында 365 көн саен төрле Казанда безнең 6 җирдә һәм районнарда күптән түгел генә без Буада ачтык һәм 22 апрель көнне Питрәчтә ачачакбыз Аллат теләсә. Инде без менә шулай дустым тагын калган безнең инициативный группа дип әйтик, инде эшмәкәр дусларыбыз белән утырдык та менә бу проектны 1800-дән ничек 10 мең иттереп ясап була. Чөнки Татарстанның бар әле төбәкләре, кайда әле безнең урыннар юк, Казанда да бар әле шундый точкалар, кайда мәсәлән сырыйлар, үзләре сырыйлар, ашыгыз дип. Димәк, мохтаҗлар бар дигән сүз име? Мохтаҗлар бар. Бар мохтаҗлар, теге йортсыз кешеләр дә бар. Ләкин без уйладык та 1800-дән ничек 10 мең ясап була. Без үзебезнең генә ресурслар белән җитә алмыйбыз. Шуңа күрә шундый башка фикер килде. Нишләп безгә клуб, эшмәкәрләр клубы ясамаска? Шулай итеп, интернетны ачып карасак, 13 апрель эшмәкәрләр меценатлар көне икән, оказывается, Татарстан. Россиядә икенче төрле аны рәхмәт көне дип атыйлар икән. Шуңа күрә без инде менә шушы датага билгеләп, без үзебезнең клубның беренче заседаниесен ясыйбыз. Анда 30лап компания инде булачак Аллат теләсә. Без менә үзебезгә максат итеп куябыз. Татарстан без голодных, Татарстан мохтаҗларсыз дигән лозунг алып инде Аллат теләсә Рамазан аенда шушы клубны эшчәнлеген башлап җибәрергә Аллат теләсә. Безнең татар халкында хәйриячелек тарихы бик бай. Менә кайсы гына мәчетне алсаң да 18-нче гасырдамы, 19-нче гасырдамы фәлән татар бае, мәсәлән, шул ук Апанаевлар, Үтәмешевлар, шуннан соң Аитовлар, аларның һәр кайсының исемнәре калган бүгенге көндә, халык сораган микән инде, менә халык уйлап утырган микән. Безнең бүген байларыбыз җитәрлек.
Ләкин алар үзләренең менә бу хәйриячелек эшләре белән бик күрсәтергә тырышмыйлар үзләрен. Һәркем үзенчә бай, хәтта алай гына түгел. Безнең халыкта кайвакытта ул вакыйтасың да ул хәзер бөтен кеше дә бай бит инде. Менә мин фитр садакасын бирергә дә кеше таба алмыйм, уйлап барам да, ул да кемгә бирә икән дигән фикерләр дә бар. Сез менің бұла келешесіз, менә бай кеше, бай, бөтен кеше дә баймы, бөтен кеше дә кушыла аламы бу кешегә? Әллә ул бу элитны дип әйтәбез инде без, айрым кешеләр генә клуб булырга мөмкинме? Бүгенге көндә, әлбәттә, без яхшы яшибез, матур яшибез, безнең ризыкларыбыз күп, яхшы машинада йөрибез. Ләкин тормышта төрле ситуациялар була. Төрле кемдер үзенең ялгышлыгы, кемдер тормыш Аллаһ Тәгалә шундый сынау бирә. Бүгенге көндә кемдер документларын югалтып, шундый хәлгә төшә. Аннан соң инде без беләбез, безнең мәсәлән Казанда шул ук безнең пенсионерларыбыз. Мәсәлән, безнең әле күптән түгел менә шундый бер пунктта бер апа белән таныштым. Ул апа гомер буе укытучы булып яшәгән. Ләкин аның балалары юк, ире күптән түгел генә үлгән, квартирада яши, үзенең пенсиясе квартирада түләргә и дарулар алырга ул апаның генә менә күзләре күрми башлаган. Ләкин аның акчасы ризыкка җитми. Чөнки дару кыйммәт, квартираларга түләү кыйммәт, пенсияны үзегез беләсез, ул җиткереп булмый аны. Шуңа күрә алар өчен менә бу көнгә бер тапкыр кайнар ризык килеп ашау, ул алар өчен бер яшәү өмет бирә, ниндидер бер. Алар әле килеп бер-берсе белән шунда сөйләшеп торалар. Теге бер-берсенең хәлләрен беләләр көн саен. Искәртеп үтәргә кирәк, бу җыл ризыкның порциялары, анда халал бөтен ит, анда бөтен ашау халал безнең. Анда порцияларда салат, полноценный безнең салат бара. Җылы ризыктан анда кайнар аш бара. Кайнар ашта обязательно аның сыйыр ите булачак. Һәрбер әби бабайлар, күп кенә Казанда яшәүче әби бабайлар әле ит ашый алмаган әби бабайлар да бар. Шуңа күрә алар бу приют человека точкаларына ник киләләр, алар кайберләре килә ит ашарга. Шуңа күрә бу аның тоже бер үзенә күрә бер бәйрәм ясарга үзләренә, әйе. И менә без үзебезнең клубның максаты итеп алдык. Менә клубта бит благотворительный организацияларда төрле проектлар, күп проектлар алар, күп эш белән шөгыльләнәләр. Без алдык бер генә проектны. Без менә шушы приют человекны, кешене ашату Татарстан буенча, менә шушы максатта без җыелабыз. И безнең бөтен теге ай сайын җыелган акчалар шушы проект өчен генә барачак. Бу теге минем акча, минем дә түгел, бу коммерческий проектта түгел. Ләкин без шулай ук шушы эшмәкәрләргә шундый даирә бер-берсе белән аралашып, бер-берсе белән тәҗрибә уртаклашып, бер-берсеннән сатып алып, тагын да үзләренең бизнесларын арттырып, безнең инде киләчәктә максатыбыз менә бу иганәчелек эшен тагын да престижны ясап, яшь буын менә килүче, үсеп килүче буыннар, алар да үскәчтән мин дә теге эшмәкәр булып, менә шушы клубка вступать итер идем, шушы абзыйлар шикелле кешеләргә ярдәм итер идем дигән шундый идеология тудыру безнең тагын икенче максатыбыз. Амин, шулай булсын, изге эшегез дәвамлы булсын, уңышлар юлдаш булсын сезгә. Аллаһ рәхмәтеннән ташламасын. Амин, рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт. Җәнлектә күрешик. Ел сайын үткәрелә торган «Рисуем победу» җиңү ясыйбыз патриотик акциясе тамамлануга бер айдан да азрак вакыт калып бара. Яшь катнашучылар үз эшләрен актив рәвештә ике номинация буенча җибәрә. Бу балалар сәнгать иҗаты һәм методик эшләнмә. Акциянең бу сезонында эшләр яңа юнәлеш буенча да кабул ителә. Биек җиңү варислары әлеге номинация Россия армиясының батырлыгына багышланган. 6 майга кадәр яшь рәссамнар үз эшләрен акциялар сайты аша дистанцион форматта тапшырала. Балалар бәйгесенең нәтиҗәләре биек җиңү көнендә ясалачак. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Берничә минуттан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүген уразаның 22нче көне. Авыз ачу 18 сәгать 45 минутта булачак. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Мин Шулпан Амири сезгә хәерле имин көннәр теләп, бүгенгә сау булашам. Иртәгә 9 тулып 15 минутта очрашырбыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.